Конкурс тәләпләре ғади генә булды. Берәр ризык пешерәсе, оны тотып фотоға төшергә, рецепт язып редакцияға юлларға кирәк иде. Әлеге тәләпләрне үтәп 25 хатын-кыз үзләре яратып пешерә торган ризык рецепты белән бүлештеләр. Безнең конкурсның чираттагы җиңүчесе Айгөл Галиуллина Кызылъяр авылыннан. Ул иң катлаулы ризык номинациясендә җиңде. Айгөл, рәхмәт, безнең бүләкләрне алыгыз, без сезне котлыйбыз. Безнең конкурста катнашуыгыз өчен бик зур рәхмәт. Бәйге булачагын катнашучылар газетадан укып та социаль челтәрләр аша да белгәннәр. Мин инде пешерергә бик яратам. Чәк-чәкләр, тәбикмәкләр, бәлеш, өчпочмаклар. Үзем ипи салам. Бәйге нәтиҗәләре буенча борынгы ризык номинациясендә Гөлшат Тимаева, милли ризык номинациясендә Тәнзилә Нафикова, оригиналь ризык номинациясендә Марина Латыпова җиңүче дип табылдылар. Ә иң катлаулы ризыкны Айгөл Галиуллина әзерләгән. Бауыл информ редакциясе бәйге оештыруга иганәчелек иткән Хукмара савытлары шәхси эшмәкәр Марат Миргаязов һәм Илбукет чәчәкләр салонына рәхмәт җиткерә. Индира Сайфуллина, Бауыл телевидениесе.